Көннәр уза, гомерләр үтә тора. Миннән сиңа сәлам тапшыруы кабат эфирда, студияда мин Галия Гимаддинова. Беренче котлау хатын без Урта Терешка авылыннан алдык. Күзәевлар гаиләсендә бу айда 2 зур бәйрәм. 11 февраль көнне әтиебез Равил Тагировичның туган көне иде. Ә инде бүген 17 февральдә әниебез Халида Хөснетдиновна үзенең олы 80 яшьлек юбилеен каршылый, дип язалар бала оныклары. Кызлары Роза, тормыш иптәше Валерия, Кадрия, тормыш иптәше Әмирхан, улы Ирек, тормыш иптәше Анна, оныклары Сергей, тормыш иптәше Ксения, Лилия, тормыш иптәше Рудольф, Ринат, Гөлшат, Дамир һәм оныкчалары Илья һәм Макар. Безнең әти-әниебезнең гомерләре китап язарлык озын бер дәвер. Алар икесе дә Урта Терешка авылында туып үсеп, гомерләрен авыл җире хезмәтенә багышладылар. Әниебез Тегү филиалында, ә инде әтиебез колхозда механик булып хезмәт итте. 55 ел элек алар бер-берсен очратып, 4 октябрь көнне никахлашалар. Быел аларның тормышында күп истә калырлык вакыйга. 3 бала тәрбияләп үстереп, барыбызга да туры юлдан тайпылмыйча, бу тормышта үз урыныбызны табарга ярдәм иттеләр. Әткәй белән әнкәй нинди генә авырлыклар күрсәләр дә, безгә белдермәскә тырыштылар. Аларны гел икәүләп җиңеп чыктылар. Кешеләрне хөрмәт итәргә, бу дөнья бер көнлек икәнен бала чактан ук аңлатып тәрбияләделәр безне. Бүген инде алар икәүләшеп, түбәтәйле кат һәм яулыклы әби булып, безне сагынып көтеп, каршы алып, озатып, матур гомер итәләр. Алар бүген дә тик тора алмыйлар. Йортлары тулы кышкырт. Эш сөйшән газизларыбыз безнең. Бүген бәйрәмнәрегез белән котлап, иң башта барысы эшендә түбән генә башыбызны иеп, рәхмәт әйтәбез. Әткәй-әнкәй, ике фәрештәбез, иңебездә булган канатлар. Бар балагыз, биргән гомер өчен рәхмәт дип кенә кабатлар. Үзебез дә инде әби-бабай, олыгайдык күптән һәммәбез. Тик һаманда киңәш кирәк чакта ашыгышып сезгә киләбез. Саулыгыгыз сезнең бөтен булсын, тыныч картлык көтсен алныда. Җыелышып котлыйбыз без бүген бәйрәм табыннары артында. Әти-әни, ике газиз кеше каршы ала туган көннәрен. Күмсен бүген кояш җылы нурга без яшәгән туган өйләрне. Хөрмәтле Равил Тагирович һәм Халида Хөснетдиновна, гомер бәйрәмнәрегез котлы булсын. Ихластан без күршеләрегез дә балаларыгызның бу теләкләренә кушылабыз һәм бергә бу матур җырны тыңларга чакырабыз. Varmasa isge düşer eti süzleri gül şad bulup yaşarga dünyada yerden iter eni ürnedir rahmet siyati rahmet singani ustegis keşeyteges bizning umr sizga qarshi kush
бәхетке күмелсен күнігіз. Біздің уңышсызға әр шақ күш үзітәсін. Бәхетке күмелсен күнігіз. Бәхетке күмелсен күнігіз. Урта Терешка авылыннан біз тагын бер кытлау хат алдык. Бу юлы матур кыз, гүзәл бала Алина Фәнилевна Аксянованы бүген каршылаган туган көне белән әнисе Фәния, абыйсы Азат, энесе Амир, әбисе Рафия Кабировна, бабасы Фәрид Зиннатуллович, абылары Фәнис, Фәнил, апасы Фәния гаиләләре белән Урта Терешка, Ульяновск, Түбән Кама шәһәреннән барча туганнары да ихластан котлыйлар. Алиночкабыз, менә инде кабат синең туган көнең килеп җитте. Син безнең гаиләбезнең шаулап торган чишмә башы, йөрәкләребезне җанландырган, күңелләребезне куандырган сөекле балакайыбыз. Сиңа карап барыбыз да сыкланып торабыз. Алинабыз акыллы, тәртипле бала. Мәктәптә дә ул гел яхшы билгеләренә генә укый. Дуслары белән бергә төрле актив чараларда катнашып, почет грамоталарына да лаек була. Күз нурыбыз, без сине чын күңелдән бу матур туган көнең белән котлыйбыз. Киләчәктә дә бар хыялларың тормышка ашуын, бар максатларыңа ирешүеңне телибез. Әниеңә сердәшче һәм ярдәмче, абый энеңә төпле киңәш бирүче, біз якыннарыңа гел сөендерүче бала булып кал. Ашыкма син, Алинабыз, бала чактан китәргә. Үсеп җиткәч, күп авырлык туры килер үтәргә. Елмаюың чишмә сыман, телләрең балдай татлы. Иң кыйммәтле бүләк булдың, язмыш дигәне катлы. Югалмаска олы юлда телибез сиңа бүген. Һәр чак аяз булсын иде, баш ышыңдагы күгең. Алиночка, біз дә шын күңелдән якыннарыгызның бу матур теләкләренә кушылып, бәйрәмегез белән котлыйбыз. Алсу балачагыгыз озын гомерле булсын. Әлеге җыр синең өчен яңгырый. Каршыласак иде гел бергә, йөрәкләрне йөрәкләргә бәйләп, күзебезне алмый күзләрдән, һәр вакытта улы максатларга барсак иде бер күзләрдән. Син тугансың җиргә бәхет өчен, күктә улган йолдыз кабынгандыр, шул йолдызның Син тугансың җиргә бәхет өчен, күктә улган йолдыз кабынгандыр, шул йолдызның серле нурларыннан син барыр юллар салынгандыр. Әнкәңдә бит сиңа бәхет теләп, бишегендә назлап тибрәткән, җан җылысын җырларына салып, яшәү серләренә өйрәткән. Дөнья гамен
Yazın көзün кышын жәйләрен Сен туғансың жерге бәхет үшін Көктә улы күн йолдыз кабынғандыр Шул йолдызның серле нурларыннан Сен барыр юллар салынғандыр Сен туғансың жерге бәхет үшін Көктә улы күн йолдыз кабынғандыр Шул йолдызның серле нурларыннан Сен барыр юллар салынғандыр Бүген синең туган көн бәйрәмең Тузы бәхете ул җиргә Гомер буе шушы бәйрәмнәрне Каршыласак иде гәле бергә Йөрәкләрне йөрәкләргә бәйләп Күзебезне алмый күзләрдән Һәр вакытта улы максатларга Барсак иде бер күзләрдән Син тугансың җиргә бәхет өчен Күктә улы көн йолдыз кабынғандыр Шул йолдызның серле нурларыннан Син барыр юллар салынғандыр Син тугансың җиргә бәхет өчен Күктә улы көн йолдыз кабынғандыр Шул йолдызның серле нурларыннан Син барыр юллар салынғандыр Шул йолдызның серле нурларыннан Син барыр юллар салынғандыр Чираттагы музыкаль сәламебезне һәм ихлас котлау сүзләрен без Иске Кулатка бистәсендә гомер кичерүче тыйнак хатын, ике гүзәл бала анасы, якын кыз кардәше булган Әнисә Сулеймановна Бахтияровага юллыйбыз. Бүген ул үзенең гүзәл 25 яшьлек юбилеен каршылый. Шул уңайдан аны апасы Наиля Асраровна, абысы Марс Шәйхетдинович бала аныклары белән котлап, иң җылы теләкләрен безнең тапшыру аша җиткерәләр. 25 яшь. Күпләре сиңа кадерлебез көнләшеп карый. Чөнки син гомерләрнең иң матур мәленә җиттең. Әле чәчәк аткан гүзәл чагың. Бу яшеңә җитеп, син инде гаилә корып та, ике балаңны туып та өлгердең. Бар куйган максатларыңа әкренләп ирешеп киләсең. Без синең турында гел мактап кына телгә алабыз. Сабыр җанлы сеңелебез безнең. Котлыйбыз сине бу матур юбилеең белән. Тормыш иптәшең Рафаэль белән безне сөендереп, алга табада матур тигез гомер итегез. Без сезнең өчен гел шулай шатланып яшик. Абага чәчкәләре сирәк ата ул димиләр. Юбилейлар гомерләрдә икешәр тапкыр килмиләр. 25 яшькә җитеп, киттең син алга таба. Әнисә дип ишетсәк без, күкләрне кояш яба. Матур гына елмаясың, уфтанмыйсың кайгыда. Ирешсен бар теләкләрең, якыныбыз дөньяда. Әнисәбез алтын безнең, Рафаэль, бер үк сакла. Сиңа ышанган без идек, ышануларны акла. Мең-мең чәчкә бүләк итсәк, бер көн шиңәрләр алар. Шуңа сиңа бүләк итик, сөртелми торган җырлар. Кадерле Әнисә Сулеймановна, апагыз Наиля Асраровна, абыегыз Марс Шәйхетдинович бала аныклары белән юллаган музыкаль бүләк кәефләрегезне күтәрер дип өметләнеп калабыз. Бәхетле булыгыз.
Елга бер генә килә ул, без туган көн. Шуның белән башка көннән аерылып торган көн. Җырлап биеп уйнап көлеп, күңел аша торган көн. Туган көн, дус туганны җыйган көн. Җырлап биеп уйнап көлеп, күңел аша торган көн. Елга бер генә килә ул, без туган көн. Шуның башка көннән аерылып торган көн. Елга бер генә килә ул, без туган көн. Шуның белән башка көннән аерылып торган көн. Шуның белән башка көннән аерылып торган көн. Аерылып торган көн. Туган көн. Тапшыруыбыз кабат азагына якынлашты. Бүген 17 февраль якыннарны яратып кышу көне. Официаль килеш игълан ителмәгән бу бәйрәмне барыбер онытмагыз. Кулларыгызны кызганмыйча якыннарыгызны кышыгыз. Гомерләр тик бер генә бирелә. Мин саубуллашам, киләсе очрашуларга кадәр.